Тәмамланып килүче май айы ислам дини темасына язучы журналистлар өчен айрыша истәлекле булды. Һөнәри бәйрәмнәре уңаеннан бихисап чаралардан тыш, гамәви мәгълүмат чаралар хезмәткәрләре Рамазан аенда үткәрелгән махсус ифтар мәҗлесләрендә дә катнашты. Ярдәм мәчетендә үткәрелгән ифтарга безнең милли тапшырулар хезмәте редакциясе журналистлар да чакырылды. Ярдәм мәчетенә килеп җиткәндә 3 казан аш, 3 казан пылау әзер иде дип әйтсәң дә була. Надир Умаровның ашка ит салган чагына туры килдек. Рамазан ае җиттеме, безне чакыралар. Күрәсең, без пешергәнне яраталар. Аш та пешерәбез, пылау да. Минемчә, һәр халык үзенең милли ризыгын тәмле итеп әзерли. Без Ярдәм мәчетенә ифтар ризыгын пешерергә 2013 елдан бирле киләбез. Андижан шәһәреннән тиклем килгән Үзбәкстан пешекчеләре 1200 кешелек аш һәм пылау пешерә. Әлбәттә, ифтарга чакырылган журналистлар саны ул кадәр түгел. Ифтар залында журналистлар белән бергә сәламәтлеге чикле кешеләр дә, ярдәмгә мохтаҗлар да авыз ача. Авыз ачу дугасын укыганчы мөселман өммәтен Ярдәм мәчете имамнары вәгазьләп алды. Аннан җәмәгать белән бергә акшам намазы укылды. Ифтар мәҗлесләре үткәрү өчен Ярдәм мәчете тирәсендә махсус 3 чатыр корылган. Журналистлар елдагыча беренче чатырга җыелды. Мәгълүмат чараларыннан килделәр журналистлар. Аларга да без бик рәхмәтле, чөнки Ярдәм мәчетенең имам хатибы Илдар хәзрәт Баязитов ифтар мәҗлесен рәхмәт сүзләреннән башлап китте. Алай гына да түгел, Ярдәм мәчетенең эшчәнлеге белән таныштыручы, һәр даим хезмәттәшлек итүче журналистларга аерым редакция исеменә рәхмәт хатларын да тапшырды. Ифтар вакытында һәр чатырның үз вәгазьчесе була. Журналистлар ифтарын Гамил Нур алып барды. Кунак итеп чакырылган журналистлар арасында яшьләр дә, хезмәт ветераннары да катнашты. Шушы ифтар мәҗлесе ул бигрәкләр дә игътибарга лаек. Менә бүген инде безнең минем хезмәттәш дусларым, мин 50 еллык журналист, 30 ел мин Азат хатында Сөембикә журналында эшләдем. Аннары соң 20 ел Мөслимә газетасы чыгардым. Ифтарлар исламның асылын, тынычлык ярату, киң күңеллелек һәм кунакчыллык сыйфатларын ачып бирә дип саный безнең гәҗит газета нәшире һәм мөхәррире Илфат Фәйзрахманов. Иман, тәрбиянең өчендә бит укытучылар тора һәм журналистлар тора дип уйлыйм мин. Ул халыкны тәрбияли. Менә журналистларның үзе дә менә мондай ифтарларда катнашып, шушындый җәмәгать җыелышларында катнашып, намазларда катнашып, иманга тартылуы, ул инде аларның эшчәнлегендә дә чагылачак. Минемчә, Ярдәм мәчете бик күп игелекле эшләр эшли. Менә безнең редакция, безнең гәҗит һәр вакыт элемтәдә тора һәм без алардагы яңалыкларны бик теләп халыкка таратабыз. Чөнки Ярдәм мәчетенең һәр кылган эше игелек кенә. Чыннан да, Ярдәм мәчете һәм күрмәүче мөселманнарны укыту, тернәкләндерү үзәге эшчәнлеге күпләргә үрнәк булырлык. Бирегә килгән журналистлар һәр чак материал әзерләрлек мәгълүмат туплый ала. Бүгенге көндә без инде күрәбез, Рамазан аенда шушы бердәмлекне төрле милләт кешеләре җыелышлар бит инде, ифтар мәҗлесләре, намазлар, аннары чыннан да инде таравих намазлар без берләштереп бер-беребезне һәм кеше бик күп кеше гаиләләр белән, балалар белән килә һәм инде шушы Аллаһның рәхмәте илә без инде күрәбез. Ул бик әһәмиятле бер нигъмәт. Рамазан ае ишекләр ачылды, шулай бит инде Аллаһка шөкер, Расулыбыз әйтә, билгеле булганча Рамазан аенда җәннәт ишекләре ачыла, җәһәннәм ишекләре ябыла һәм шайтаннар чылбырга бәйләнә. Шайтанга сылтып булмый бер нәрсәсендә. Шуның өчен Аллаһка шөкер, изгелек кылып, хата кемчелекләрдән ерак булып, кеше үз-үзен кулда тота ала. Рамазан ул бер сәбәп бу әйбергә. Журналистлар өчен үткәрелгән ифтарның максаты күп милләтле һәм күп динле республикабызда ислам диненең татулык дине булуын раслау, Рамазан аеның әҗир-савапларын аңлату дип искәртте оештыручылар.